Ник қайтмайсың? Рәсиме Ғарифуллина. Қойшан ғына қайтып кірсең де, Сора әбині ауыл башында шыратасың. Әйтерсіңлә машинадан түшіп қолуыңны ғына кеткен. Қияр қимас қына отлап, яныңа келіп жите. Не әйтергә теләгәнемне беләсеңлә инде дигән сыман, бірауық күзгә қарап тұра. Киш қырын қайтасыңмы сен? Тәмам күз бәйләнгәшме? Барыбер танып ала. Қызым деп исеміңні қушып өндәшә. Ауылдағы бүтін кешенең дә исемен белә ул. Улы карының да, бала чаганың да, урамда уйнап йөргән ыбыр-чыбырны да санлап сөйләшә. Аларның уеннарына кызыгып карап тора. Үзләрен тәмле ризыклар белән сыйлый. Үзе дә шул сабыйлар сыман шатлана. Bir de тартынмыйча кулларын шәбәкләп көлә. Кыр капкасында бүген дә Сара әби каршы алды. Кызым, каян кайтып киләсең? Галимулла абзыеңны күрмәгәнсеңдер инде. Мең мәртәбә яңгыраган. Үзәкләремне эзгән шушы сорауны бирәсен белсәм дә, ни дип җавап бирергә белми каушап, сүзсез калам. Сабыйларча bir катлы, гынахсыз өмет чаткысы белән яшәүче бу карчыкны иркә сүзләр белән юатасым килә. Түгеләргә торган мөлдерәмә сагыш тулы, зәп-зәңгәр күзләре тоташ яшь пәрдәсе аша карыйлар. Ләкин ул бер кайчанда еламый. Яшь чагында күп елап, яше кипкән диләр. Бу юлы да шулай инде балам. Кайдан юлдагы бүтән кешене чыратып битерәсең ди? Кайту хәбәрен ишеткәнгә күрә генә чыкканыем, дип кенә куйды. Әмма өмет чаткысы сүнмәгән күзләрен миннән алмады. Бу зарлы күзләргә карау шул кадәр авыр ки, алар сине үтәли күрәләр сыман. Хәтере узган гасырда адашып калган карчыкның әрнүле, сагышлы һәм өмет белән тулы карашыннан бирешеп киләм. Очраткансыңдыр әле, нигә яшерәсең инде? Ник кайтмый икән? Беләсеңдер әле, дигән кебек ялынып, ялварып карый ул. Бүтән сире, язмышы күзләрендә чагыла. Быел уракка Галимулла белән бергә чыгарбыз дип сиенеп йөри иде Сара. Узган урак вакытында Кыддусы туды. Кулына бер учма да алмый калды. Бергә эшләүе күңеллерәк булыр дип хыялланды. Ләкин юраганы юш килмәде шул. Сугыш башланып, бүтән хыялларын җимереп ташлады. Галимулла фронтка киткәндә кыр капкасы янында аерылыштылар. Мин кайтармын, Сара, яман хәбәрләр килсә, ышанма. Мин кайтачакмын. Балаларга әйт көтсеннәр. Өметсезлеккә бирелмәгез. Шушы кыр капкасында очрашырбыз диде. Урагын да ялгыз урды. Үгез җигеп сука-сукалап, чәчүен дә ялгыз гына чәчте Сара. Иң авыр елларда да түзде. Балаларын аш итмәде. Ялгыз түгел, ил белән бит, дип сабыр итте. Тик Галимулласының гына Мәскәү янында сугышабыз, Мәскәүдән бер адым да артка чигенмәбез дигән бер генә хаты килде дә, суга төшкәндәй юк булды. Әмма Сара өметен өзмәде. Гел генә хат язып торырга, сугыш бит, вакыты да юктыр, үзе кайтып җитәр әле менә, дип әтиләреннән хәбәр көткән балаларын юатты. Яу кырыннан килгән кара кәгазьгә дә ышанмады. Эшен ут алса алды, әмма тышка чыгармады. Үлде дип язмаганнар бит, хәбәрсез югалды дигәннәр. Күрше авылдан Гайнетдин үлде дигән хәбәр килеп тә, исән килеш кайтып кирде әле. Яраланган гына булган. Галимулласы да исәндер. Көтегез, кайтам диде бит.
Сугыштан соң да дистелеген еллар үтте. Күпме язлар, көзләр алышынды. Әмма алар берсе дә Сарага сөйгәненнән хәбәр китермәделәр. Ә ул һаман көтте дә, көтте. Гомер буе көтте. Бетмәсә дә, бетми икән кешедә сабырлык. Сүнмәсә дә, сүнми икән өмет. Уллары, кызлары үсеп җитеп тормыш кырдылар, оныклары итәгенә менде. Олары да буй җиткерде. Әмма Галимулласын көтүдән туктамады. Кыр капкасыннан күзен алмады. Авылга кайткан бар кешедән күрмәдегезме дип сораштыра торды. Ял көннәрендә иртән үк рәеш киемнәрен киеде, үз алдына сөйләнеп, бүген Галимулла тәгаен кайта, хәбәре бар, авыл башына чыгып торам әле дип кабаланып кыр капкасына чыгып баса. Шәһәрдән авылга кайтучы бөтен кешедән сораштырып, барлык машина тракторларны каршылап, тәмам караңгы төшкәч кенә өенә кайтып керә. Икенче елда тагын кыр капкасын саклый. Кыш дими, көзге язгы яңгыр дими, туңса да, чыланса да кыр капкасында басып тора. Кайсы бер көннәрендә мул итеп ризык пешерә дә, ашъяулыкка төреп, киентәсенә асып кырга чыгып китә. Кая бара ул? Кемгә илтә ризыкларын? Беркем дә белми. Кичә кая барган идең, Сара апа? Дип сораучыларга ихлас күңелдән: Галимулла абыегызның хәлен белеп кайттым әле, дип җавап бирә. Баштарак аның бу гадәти булмаган гадәтләрен күреп сәерсенделәр. Аннары авылда Сара акылга җиңеләйгән икән дигән хәбәр таралды. Ни генә сөйләсәләр дә, Сара карчыкның зәңгәр күзләренең нуры китмәде. Юләрлек төсмәре кермәде. 5 вакыт намазын укып, авырып киткәннәргә дуга белән эшкереп, ярдәм күрсәтеп гомер итте. Әмма ял көне җиттеме, кыр капкасына чыгып, яудан кайткан ирен көтү гадәте һәр атнаны кабатлана торды. Нигә өеңдә генә утырмыйсың? Монда кадәр кайтса, авылга үзе керә бит ул, дип әйтүчеләр дә булгалады. Андыйларга ул: көтеп тә күрми калырмын дип куркам. Аңламыйсызмы нисең? Дигән сыман аптырап карый да, сүзсез генә китеп бара. Әмма берәү дә аңа: Галимулла абзый хәлак булган, кайтмый инде, көтмә, дип әйтергә батырчылык итми. Беләләр, иренең бөек ватан сугышында хәлак булганына беркем дә ышандыра алмаячак Сара карчыкны. Ул аның хәтерендә исән килеш яши. Яши түгелергә торган мөлдерәмә күзләр аны тере итеп күрә. Бу йөрәк аны исән итеп уйлый. Сагына. Хәзер дә әнә минем юк очрамады шул. Бәлки соңрак кайтыр дигәнемне тыңлап та бетермичә, машинадан төшүче икенче төркемгә таба китте. Балалар, Галимулла абыегыз кайтып килә дип ишеткән ием, очратмадыгызмы? Дигән соравы ишетелде аның.